Яңа татар зираты бүген төзекләндерүгә мохтаҗ. Иске кабер ташлары юкка чыгып бара, навигация эшләнмәгән, зиратны саклау эшләре дә сорау уята. Бу хакта Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты галимнәре татарлар редакциясенә сөйләде. 2016 елда зиратка вандаллар һөҗүм иткән иде. Шуннан соң галимнәр кабристанны ныклап өйрәнә башладылар. Менә бу ел ниһаять китап чыкты. Яңа татар зиратының бүгенге хәле турында Айзат Шаймәрданов язмасында. Нәкъ 5 ел элек Яңа татар зиратына вандаллар һөҗүм итте. Ул вакытта 100-дан артык кабер ташын җимереп киттеләр. Шуннан соң бүгенгә кадәр җинаятьчеләрне тапмадылар, ләкин эш анда түгел. Әлеге татар җәмәгатьчелеге арасында зур шау-шу тудырган вакыйга Яңа татар зиратына игътибар зуррак булуы кирәклеген күрсәтте. Ягъни зиратны саклау, аны тәртиптә тоту. Һәм шушы соңгы 5 елда нинди дә үзгәрешләр булганмы? Әлбәттә, үзгәрешләр бар. Ул беренче чиратта яңа видеокамералар, күзәтү камералары куелган диләр, коймаларны яңартканнар. Әлбәттә, бу гына җитми. Әмма шушы үзгәрешләр арасында иң мөһим үзенчәлекне атарга кирәк. Ул да булса, әлеге зиратны галимнәр өйрәнә башлаган. Чөнки бу гади зират түгел, 2 гасырдан артык татар мирасын саклаучы урын булып тора. Ağaçlarında bunlar bir korkunç tudurarlar. Kişiler üstüne de düşürge mümkün. Kurgan ağaçlar da var. Безнең төп максат зираттагы иң борынгы саналучы кабер ташын табу. Аның кайсы аллеяда, кайсы урында ятуы билгеле, картада да күрсәтелгән, ләкин эзли башлагач кына табып булмый. Монда бит кеше дә кирә алмый. Монда шардуган өстенә шардуган йөреп тә булмый. Монда шардуган өстеннән йөрергә кирәк. Монда җир инде тора-бара дефицит була башлаган. Шуңа күрә инде хәтта 2 шардуган арасына да кабер казып күмә торган булганнар. Шуңа күрә менә шундый хәл, каберләр монда bir-birine бик якын урнашкан, хәтта 2 катлы иттереп тә күмелгән. Менә шушы эзләү барышында гына да зиратның бүгенге хәлен күреп була инде. Кайбер кабер ташлары җир астына сеңеп беткән. Икенчеләре яртылаш төпкә китеп бара. Җиргә баткан тагын ярты сәләнең җир астында. Бу кабер ташы шулай 19 гасырга карый. Менә язуын карасак, Гайны Җамал Салих кызы җирләнгән монда. Иң аянычлысы, борынгы язулы татарның тарихи һәм мәдәни мирасы сукма араларында ята. Аңа басып йөриләр. Мәсәлән, менә бу ташны күрәсезме? Ул 19 гасыр уртасына карый. Менә шуны матур итеп, калкытып эшләнгән язулары Әл-Харамәйн дигән сүзне күрәбез. Ягъни бу кеше хаҗи булган. Әлеге кабер иясе хаҗи, һәм аның менә Мөхәммәд дигән сүзен күрәбез. Исеме Мөхәммәд дип башланган. Инкыйлабка кадәр эшләнгән кабер ташлары күпме? Аунап ташланды хәлдә яткан. Берничә дистә 20-30 шундый ташларны күрдек без. Менә монда бер таш ватыгы, менә таш ватыклары ята. Караучысыз калган шушы кабер өстеннән чүплек ясаганнар. Һәм мондый күренеш һәр тарафта. Безгә кирәкле иң борынгы кабер ташын шушы хәлдә бик озак эзләргә туры килде. 2 сәгать эзләгәннән соң иң борынгы кабер ташы дип саналучы кабер ташын таптык име шулай. Ниһаять менә табылды. Бик зур ачыш булды инде бу ташны табу. Менә күрәсез, инде ул кырыяның ватылган, ләкин менә шардуганнар арасында калганга күрә аңа тиюче булмаган, шулай сакланган. 1813 елда җирләнгән Юсуф Бикбау кабере бу. Күрәсез, инде матур бизәк төшерелгән анда. Ул сирәк бу Татарстан кешеләре өчен шулай ук зур ачыш табылдык булыр иде. Һәм анда менә күрәсез, башта Коръән аяты язылган. Юсуф Бикбауның кем булганы билгеле түгел инде. Ләкин бу кабер ташыннан шушындай зур, ул чор өчен матур кабер ташы булгач, аны кем дип атарга була? Әлбәттә, бу гади генә кеше булмаган. Мондый таш куйдыру өчен
мал булырга тиеш, мөлкәткә ия булырга тиеш моны ясату өчен. Бу бит инде бәлки бу 2 ат бәясе торгандыр ул заманда. Чөнки кыйммәт торган. Шундый матур итеп бизәкләр төшереп эшләтү. Һәм менә Каюм Насыйри үзенең хезмәтендә сәүдәгәр Юсуф Бикбау улы турында мәгълүмат китергән. Безнең уйлавыбызча менә нәкъ шул сәүдәгәр булырга тиеш. Монысы шулай ук яңалык. Мәрҗәнинең бабасы, хатынының әтисе Рахманкулов кабере ташы. 230 еллык тарихы булган Яңа Татар зираты шактый зур, ул 26 гектар мәйданны алып тора. Монда якынча 150 мең кеше җирләнгән дип санала. Бүген биредә буш урын юк. Тарих институты белгечләре биредә 2 ай ярым шөгыльләнгән. Шушы вакыт içендә 19-нчы гасырдан алып 1929 елга кадәрге кабер ташларын өйрәнгәннәр. 1000 ярымга якын кабер ташы табылды. Шуның 1300-гә якыны ачыкланды, исемнәре, даталары, менә калган 200-нең ансында ачыклап булмады, алар җимерелгән иде һәм фрагменттар рәвештә генә сакланганнар. Это национальный пантеон татарского народа, где похоронены самые-самые выдающиеся представители нации. И этот некрополь, этот зират, это кладбище, оно, конечно, требует особого внимания со стороны государственных органов, со стороны научной общественности, культурной общественности. Вот. И я считаю, что вот это издание, оно станет таким своеобразным катализатором к тому, чтобы общество поняло, с чем мы имеем дело, с каким богатством располагаем. Яңа Татар зираты дип аталган китапта җирләнгән 720 билгеле шәхеснең каберләре исемлеге тәкъдим ителә. Бу төрле чорда татар милләтенең иң алдынгы уллары һәм кызлары буларак танылган татар энциклопедиясына кергән кешеләр. Әлеге китап 5 ел элек вандалларның һөҗүменнән соң языла башлый. 2017 елда Рөстәм Миннеханов зиратны өйрәнергә куша. Инде хәзер берникадәр өйрәнелгән кебек, ләкин зиратны саклау өчен дәүләттән ярдәм кирәк. Хотелось бы, чтобы со стороны государственных структур было больше внимания, заботы, хотя бы в плане обустройства таких отдельных мемориальных зон, потому что есть такие зоны, несколько зон, где наибольшая концентрация захоронений выдающихся личностей. Вот в первую очередь эти могилы обустраивать необходимо, поскольку именно к ним приходят гости Казани, приезжающие порой из других стран, и что-то менять в этом плане необходимо. Бүген зиратта навигация юк, камераларда бары якны төшереп тормый, һәм ташланды хәлдә яткан кабер ташларын тәртипкә китерү. Беренчел мәсьәлә. Бер генә юл бар, ул эпиграфика музеен оештыру. Шул гына. Мәсәлән, менә монда таш ята да, ул барыбер табигатьнең кырыс шартларында ул юкка чыгачак, җимереләчәк. Яңгыр тамчылары аны тишкәли, кояш та аңа тәэсир ясый. Барысын да менә җыеп алып, әлбәттә менә шул ватылганнарын, ауганнарын инде, туганнары булмаган кабер ияләренең ташларын җыеп алып, музейга урнаштырсак, шундый бер эпиграфика музее ачсак, менә ул вакытта без үзебезнең мирасыбызны саклый алачакбыз. Хәзер Айдар Гайнетдинов ачыклаган борынгы кабер ташлары турында аерым зур китап чыгарырга җыена. Хәер, ул инде әзер. Китапны бастырырга акча гына табасы калган. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан.